Günler. Hayırlı günler. Sen misiniz? Sizni Qozondan selamlaymiz. Biz Samara өлкәсендә татар оешмаларының җан исәпкә багышланган эшчәнлеге турында матбугат конференциясенә җыелдык һәм мин кунакларыбызны тәкъдим итәм. Газизов Радик Рафкат улы, Самараның Яктылык татар мәктәбе директоры, Самара өлкәсенең төбәк дуслык иҗади иҗтимагый оешмасы әгъзасы. Расих хәзрәт улы Вакказов, Болгар мәчете имам хатибы. Һәм Сабиров Ленар Илдус улы, Самара шәһәренең татар милли мәдәни автономиясе рәисе. Birinci сорау Радик Рафкатович сезгә инде, сез сөйләп китсәгез иде, гомумән менә Самара өлкәсендә татар халкының милли үзаңын күтәрү юнәлешендә нинди эшчәнлек алып барыла, сез нинди планнар белән яшисез һәм менә нәкъ менә җан исәпкә кагылышлы нинди дә булса сезнең проектларыгыз бармы, нинди дә булса эшчәнлек? Хәерле көннәр. Безнең Самарада, Самара өлкәсендә милләткә кагылышлы эшләр алар әлбәттә үткәрелә. Ул Сабантуйдан башлап сәламәтлек көннәре, әмәлләр, төрле күп чаралар үткәрәбез әлбәттә без. Безнең менә мин белгәнегезчә менә мәктәп, татар мәктәбе директоры. Бу мәктәптә без hukuk planına kürtülgen Tatar dili, Tatar edebiyatı, Tatar halkı tarihi, kulturusu medeniyeti, şunu öğrenəbiz. Balalarımız sanı yıldan yıl arta. Hazırki vakitte bizning binamız proyektный мощность 590'lık bala, okuyuz 600 bala şaması mı bu yıl? Oku yılın başlayıbız ala bilsem. Şunun için işlerimiz şahtı küp tiyirge de mümkün. Şunun için mine bir eydəgiz əngəməni konkret sıravlarda tuqtalırız ondan sonra. Менә сез мәктәп хакында сөйләп китсәгез иде, безне бит инде беренче чиратта шушы милли мәгариф шулай ук кызыксындыра. Әти-әниләр менә белән эшчәнлек ничек итеп корылган, татар телен ни дәрәҗәдә укыйлар, ничәнче класста укыйлар һәм теге мәктәпкә балаларны бирүдән ниндидер авырлыклар, кыенлыклар шулар юкмы? Теләп бирәләрме әти-әниләр балаларын? Әлбәттә, безнең мәктәбебезгә килүчеләр үз теләкләре белән киләләр. Быел безнең 3 сыйныф без ачтык, 84 бала кабул итәбез. Булай шул проектный мощность буенча безнең 2шәр сыйныф кына без ача алабыз. Алайда менә теләүчеләр бик күп, аларны да бөтенсен без кабул итә алмыйбыз. Былтыргыдан башлап без 2 смена укыта башладык. Бер генә смена укыта идек, хәзер 2 сменада укытабыз. Теләүчеләр тагын бер кабатлыйм күп. Дәресләрдән тыш тәрбия эшләре дә алып барыла. Безнең татар җырлары, кружоклары, хореография, биюләр, көрәш, татар көрәше, музей эшләре һәм бүтән эшләрне менә дәресләрдән тыш безнең бик күп алып барга тырышабыз, алып барабыз. Һәм менә дәресләр саны буенча әйтеп китсәгез кызыклы булыр иде. Атнасына ничә сәгать, кайсы классларда? Без менә ул вариатив частен без бөтенесен шул юнәлешкә бирәбез инде. Уртача безнең 3 сәгать һәр бер сыйныфта татар теле, әдәбият, икенчедән башлап, икенче сыйныфтан бергә
kadar. Andan tış şulay внеурочкалар bizning Tatar xalq tarixi, Tatar xalq madaniyati, mana şu xoreografiya, ritmika deymiz endi, şunu kiritamiz. Hem bütün şaralarımızı, bayramlarımızı biz endi Tatar tilinde alıp barga tırışabız. Okutuvchilarimiz fizika okutuvchi bo'lsin, rus tili, ximiya, biologiya, alar barisi da tatarcha bilalar, alar tatarlar. Tatar tilini biliyor, bizde o şart. Amına tatar tili bilmegen ama bolası bilsin idi mektepke kitirgen onday kişiler köpmü? Alar var elbette. Şehir balaları bit. Ondan soň qatnaş nikahlardan etisi tatar, enisi urus, ya kirsinçe. No alarını biz rahatlanıp karşı alabız, kabul etemiz. Çünkü ol bit indi tatar kanı mında kitirgen. Bütün millet alarını nişik dip eteyim söyleşip mi, nişik mi убедили mektepke kitirge balalarını. Şunun için anday işrakta biz şıklanabız buna. Hem mine okutuşlar bilen sizin nindi de bulsa kadrlar bilen nişik tabasız kadrlarını alar koyda okugan sizin kadrlar, yaş kadrlarınız var mı? Okutuşlar jite mi? Kadrlar решают все, kadrlar bilen elbette problema var. Bu yıl gına benim 5 okutuşum kiteler dekretный отпуск'a. Şatlanırga gerek. Mine iki kızımız biz alarını institutga uzattık, alar mektebimizni bitirdiler. Целевое направление berip, alar pedagogическая kirip, ximiya, biologiya fakultetlerini bitirip, kildiler, bir yıl işlediler de evge çıktılar, hem mine отпуск'a kiteler endi. Alayda hazırki vakitte mine Allah'a şükür tariximiz boy, bağlarımızını, sanatlı bağlarımızını pedagogik üniversitesine uzatabız. Hazır mine исторический de okuy, bir malayımız, bir kızımız, значит, начальная подготовкада, tağın İngiliz tiline, hem bütün bağların yılda uzatırga tırışabız. Şular kayıtıp, anlarsın, şul tüp kadrlar, hem de indi bizim veteranlarımız, okutuşlarımız, alar indi, kimdir indi, 15, kimdir 20, kimdir 25 yıl işleyler indi mektepte. Rahmat, hem bizning hali jurnalistlarimizning so'rovlari bo'lar. Shulay sizning de üstəb etəsiz fikirlərə bolsa aytırsiz, Radik Rafqatovich. Men so'rovni shiratda qonağımızga bermek idim. Rasul Hazrat mena siz aytib ketsəgiz idi, biz bitində aytamiz. Har vaqtda da tege tatarның dini bilen tili ol yanaşa birge bolgan. Din tilini saklagan, til dinini saklagan diye aytamiz bitinde. Mine siz nişik aytasiz, sizning Samara meşitlerinde nişik mine yakşanbe dersleri uyuşturulama, umuman mine yerli tatarlar tilge nişik qarıy, Müslümanlar tilini saklaw meselesine siz nişik qarıysız? Tilini saklaw meselesi bu bitinde til bilen din alar bik yakın beyli narsalar. Mana ko'pdan tugilgina bizning shahar Milliy madaniy avtonomiya raisi bo'ldi Sabirov Lenar Ildosovich. Biz birga ishlaymiz masjid bilan Tatar Milliy madaniy avtonomiyasi shaharniki Samarniki. Mana bu koronavirus afati ozgina bizning planlarni buzib tashladi. Til saqlaw masalasi bizning birinchi o'rinda turadi. Çünkü Tatarның tilinde bir ko'p so'zlar, Arap so'zlari kirgan, biz alarni qo'llanamiz. O Tatardagina tugul, Farsi xalqlarda, Türkiy xalqlarda, Ruslarda da kirgan o. Tilini bilib ol bizga yana yollar açıp jibara elhamdülillah. Şol tilini saqlab qalırga deyip indi meclislerde biz nelerini, vaazlarını
saf tatar tilinde сөйләргә тырышабыз. Әгәр катнаш мәҗлесләр булса вә чит милләт вәкилләре булса, анда без инде, конечно, урысчага күчәбез. Ләкин татар халкы мәчеткә әз йөрү сәбәпле безнең мәсәлән җомгага килә 600 кеше, шул 600 кешедән 60-ы татар була инде, 10%. Мәҗбүр без вагазларны сөйлибез урыс телендә, чөнки күпчелек аңламый. Коронавируска кадәр менә Сабиров Ленар Илдусович белән как раз бергәләшеп без инде Татарстан белән сөйләшеп, үзебезнең кинотеатр Луч бар монда, анда инде әзерләгән идек чыгышлар, халыкны шунда җыерга, атнасына бер мәртәбә бушлай халыкларга татар телен онытмасыннар дип, татар кинолары кайтарып күрсәтергә төрле чаралар шунда уздырырга, чөнки мәчет ул мәсәлән инде кино күрсәтә торган урын түгел. Мәчеттә без аларны эшли алмыйбыз, ләкин сәхнәдә, то есть кинотеатр кебек җирләрдә без ул нәрсәләрне булдыра алабыз. Шуңа күрә мәчетләребездә безнең алдагы елларны 200-гә якын бала укыды. Шушыларның арасында таджик группалары бар, үзбәк группалары бар, алар аерым укыйлар, ә үзебезнең халыкка инде килгәндә без тырышабыз татар телендә шулай ук дәресләрне аңлатырга һәм әле инде каршыбызда иске татар телендә Тәсхилул Баян дигән Коръән тәфсирен башлап җибәрергә дип торабыз, Аллаһ теләсә, чтобы халык иске татарчаны үрәнеп, әкрен-генә кызыксынып, анда бик кызык язган кешене кызыктыра торган иттереп. Алар инде шушында мин укып барырмын, алар карап барырлар, аңлашырбыз. Ногмани тәфсирләр, Иткан тәфсирләр, алар бит безгә бик якын. Һәм телебездәге теге онытылып килә торган сүзләрне дә куптарып, казып чыгара төптән. Менә шушындый эшләр алып барабыз бүгенге көн. Ләкин тагын бер мәртәбә кабатлап әйтәм, менә шул коронавирус бозып ташлады. Әле бит күп җирләрдә сабан туйларда уздырырга рөхсәт булмады. Җыелырга да бик һаман әле рөхсәт бирмиләр. Менә белмим, бу сайлаулар узгач яңадан ачылырмы, ябылырмы, нитсе булыр. Аллаһу а'лам, Аллаһ белешерәк. Ләкин дуа кылып торабыз инде. Хәерле булсын. Рәхмәт. Ленар Илдусович, менә сездән сорыйсы килгән иде. Җан исәп турында сезнең фикерләрегезне безгә бит инде төрле сездә ишетәсездер, инде төрле фикерләр ишетергә туры килә. Шушы җан исәп алданнан һәр вакытта да шушылай теге татарны бүлгәләргә теләүчеләр барлыкка килә. Менә сездә шушындай омтылышлар күзәтеләме? Гомумән сезнең фикерегезне ишетәсе килгән иде. Менә халыкның фикере ничек бу дәүләт чарасына карата? Хәерле көн, милләттәшләр. Беренчедән әйтәсем килә, җан исәп алданнан без үзебез арабызда Самар шәһәре эчендә аерым группалар ясадык. Примерно татарлар санын белер өчен. Аерым группалар, менә шул теге микрорайоннарча һәр бер микрорайонда 100-200 гаиләләр бар бездә. Барысы да теге бүленәбез дип кемдә әйтми. Мин Мишәр, мин тагын кемдер, тагын Казан или андый хәл ишетмибез. Аллага шөкер, башкортлар белән дә монда дус тату яшибез. Сүзешмибез әй. Сүзешмибез. Гелбергә, шуңа күрә кешеләр күбесе аңа бетерми, нигә шулай сәясәт бара икән, безне бүлер өчен дип. Күбендә тәртип. Безнең гафу итегез, безнең менә WhatsApp'та без ясадык төркемнәр, татар башкорт хәбәрләре, Казан 2021 мәсәлән шушындый төркемнәр бар. Без анда шулай халыкны алабыз, периодически шунда төрле хәбәрләр куябыз. Исәптә тотабыз, менә без үзебез тора торган районнарда безнең үзебезнең шәхси журналларыбыз бар. Анда без адресны беләбез, ничә кеше тора, нинди адреста, ничә яшь кеше, ничә карт кеше, без үзебезнекеләрне исәптә тотабыз. Әле безнең бер иптәшебез әйткәнчә, безнең положительный монда күренешләр каршыда тора. 130 мең татар булса, бу ян исәптә без 160 меңгә чыгабыз дип торалар әле өлкә буенча. Иншалла, ул безгә зур өметләр бирә. Бу нәрсә исәбенә теге Радик Рафхатович исәп калган теге декретка киттеләр исәбе белән. Бездә, әлхәмдүлилләh, үлем саны әзрәк, туым саны күбрәк.
Аллаға шүкір, менә шул положительный як бар. Бүтән җирдә бит ул киресенчә, бездә менә булайрак бака. Аллаһ Тәала безне ярата, татарларны ярата. Бөтенесен дә ярата. Расих хәзрәт, бу хакта телгә алгансыз икән, менә әйтеп китсәгез иде, сезнең фикерегез ничек? Менә кайбер өлкәләрдә ишетергә туры килә бит инде, бездә теге татарларның реаль саны күбрәк, рәсми җанисәптә азрак дип әйтәләр. Менә сездә ничек? Сездә теге безне кимитеп саныйлар дигән шикләр булганы юкмы? Санауларын белмим. Монда, наверное, все-таки добровольный ниндидер шундый язылулар бар. Нигә дисәгез, халык белән аралашканда теге ни юк, общение булмаган, кешеләр белән эшләмәгәннәр, аларга аңлатмаганнар. Шуңа күрә стержень, скелет булмаганга күрә, көпшәк булганга күрә, алар үзләрен урыс дип яза торган татарлар да бар. Аларны без беләбез. Хатыны урыс була шунда, я ире урыс була. Күпчелегендә анда әтиәниләр татар арасында яшәсә дә шулай языла. Ну, андый сыйфатсыз татарның язылмагай безгә аның файдасы да булмый андыйның. Булуыннан булмауы хәерлерәктер бәлки. Китсеннәр, булсыннар, урыс булып йөрсеннәр. Аңардан башка сыйфатлылар да күп, әлхәмдүлилләх. Нәрсә диергә инде? Безнең менә залда журналистларга сүз бирик, аларның да сораулары бар сезгә. Хәерле көн. Гадил Әхмәтҗанов, Татар-Информ. Ишетеләме сезгә? Бик әйбәт. Бик напряженно тыңлыйсыз. Мин аңлап бетермәдем, микрорайоннарга, төркемнәргә бүленү. Бу моны ничек бу? Бу ничек бүленде? Бу территориаль принцип белән бүлендеме? Сез автономия кешеләр төркемләп эшлиме шул районнарда? Бу ничек? Гомумән берәйбердән аңлашылмады. Сорау кемгә? Аңа бетермәдек сорауны. Микрорайоннар турында сөйләгән автономия рәисенә. Ленар Илдусович, сезгә теге ачыклауларак аңлатсагыз иде, сез теге микрорайоннарга бүлеп санадык дип әйттегез бит. Ну, бездә ничек һәрбер микрорайонда үзебезнең татарлар кешеләрен беләбез. Шул ук микрорайоннарда махсус кешеләрне җыеп, аерым актив рәвештә эшли торган группалар ясап, алар үз микрорайон эчендә булган кешеләр санын, татарлар санын үлчәп уздылар, санап уздылар. Безгә алар обратно кире связь бирделәр. Мәсәлән, бу микрорайонда 300 гаилә, бу микрорайонда 150 гаилә, бу микрорайонда тагын шулай. И без аларны бергәләшеп туплап алабыз да, сан примерно чыгабыз. Үзегез җан исәп ясадыгыз инде шундый. Үзегез җан исәп ясадыгыз. Мәсәлән, менә безнең район Зубчининовка. Зубчининовкада мин имам булгачтын, 10 ел мин анда имам торам. 10 ел буена мин кайсы йортка кирдем, беләм бит, аларның дәфтәремдә минем номерлары сакланган иткән. Без шуларны утырдык та иренмичә бер көнне барлап чыктык, бөтенесен обзвонили. Нәтиҗәдә 250 семья безнең активный семья булды. Бер тагын 250 неактивный бар инде аның. Вот, халык уйлый анда бер 50-ләп, 100-ләп кенә гаилә яши дип, анда 500 гаилә килеп чыга. Менә шушылай, алар Смешләев ягында торалар. Смешләев алар үзләренә бар, WhatsApp'та безнең группалар бар телефонда. Рамил Шакирҗанов, мәсәлән, Алексеевкада ул үзенекеләрне белә. Менә Искәндәр Смешләевкаларны белә. Шушылай инде. Ленар Илдусович, күпме килеп чыкты Самарада, күпме татар яши булып чыкты? Сезнең җан исәп буенча. Менә моның нәтиҗәләре бармы әле сезнең җан исәпнең нәтиҗәсе? Полный түгел бит. Без бер якны гына алдык. Бер як үзебезнең якны гына алдык. Анда теге якта үзләренең хәзрәтләре бар, анда башка хәзрәтләр, алар эшли торганнарның үзләренчә. Ну, ул процессны ама җибәрдек уже. Бөтен шәһәр буенча шул кертиңнәр санап баралар. Хәзер аерым әйтеп булмый әле точно санны ничек. Ну, гомумән әйттек бит инде. Примерно 130 мең. Өлкәбездә, да. Ну, Самар шәһәр эчендә, ну, ул сан исемдә булса 35 меңнәр, по-моему, да, шул тирәдә иде. Самарада 35 меңнәр әйме тирәсе? Динар бармы сора? Шәһри Казан. Хәерле көннәр, Шәһри Казан, Динара. Мин әле 3 атна элеккеннән Самарның Камышлы районында булып кайттым.
андагы татарлар белән аралашып, әмма районнар белән ни рәвешле эшлисез? Сезнең бит татар районнары, татар авыллары бик күп, алар белән менә шу җанисәп алдыннан да кайтып, андагы татарлар белән аралашып, менә шундый сөйләшүләр барамы? Ну, күбендә районнар белән өлкә эчендә безнең тагын татар оешмаларыбыз бар бит. Өлкә эшләренә бара торганнар. Шуңа күрә күбдә анда алар эшли. Без шәһәр эчендә, алар өлкә эчендә. Алай да аралашабыз, ник хәбәрләр килеп бара, но прям теге махсус информация җыймыйбыз. Радик Рафкатович, әмма сездә укучы балалар, алар күпчелеге менә төп чыгышы белән шәһәр кешеләреме, әллә теге шәһәргә күченгән авыл кешеләреме барыбер күпчелеге? Ничегрәк уйлыйсыз? Әллә теге шым шәһәр кешеләреме, бабалары шәһәрдә булган инде? Төрлесе бар. Бар инде бабалары да шәһәрдә туып үскәннәр. Ну күбесе әниләре, әтиләре авылдан чыкканнар. Менә безнең Ленар Дусичның балалары, ул үзе Татарстан якларыннан, аның 2 баласы укый, хәзер берсе 8-не бетерде, кызы 3-не бетерде, 4-не уже бетерде. Узын. Менә Расих хәзрәтнең ул авыл малае Галиолна туып үсте. Аның кызы Киевдә инде безнең мәктәбебезне бетерде. Әле хатыны да безнең мәктәпне бетерде. Мин аның хатынын укыттым әле Расих хәзрәт. Менә хәзер тагын 3-нче кызлары бар. Килергә тора. Ул килергә 2-нче елны ала белсә 1-нче сыйныфка кызы килә. Шуның өчен менә күбесе инде әти-әниләре авылдан. Аңлашылды. Сораулар бар. Әйе, менә тагын татар информы. Мин инде милли матбугат турында сорыйсым килә. Белгәнебезчә, сездә бердәмлек газетасы бар име, татарлар турында чыгып килә торган. Аннан соң менә Самара татарлары дигән журналның 2-нче саны чыккан икән. Аннан соң дер сайт бар сездә, Самара татарлары, татары Самара дигән. Мин ул сайтны дөресен аңлап бетермәдем, чөнки анда меню татарча-русча, бүтән булган мәгълүмат русча гына урнаштырыла. Ни өчен? Русча сайт белән татар телен, татар мөхитен саклап буламы? Һәм гомумән менә шушы милли матбугатны, шул ук бердәмлек гәҗитен үстергәндә, чыгарганда нинди каршылыкларга юл агасыз? Бу сорауларга җавап бирерлек. Аның туган тел һәм Самар татарлары теге сайтныкы да, журналның да хуҗасы Шакиров Ильяс Гумирович безнең Шакуров афу итегез. Ул үзе монда юк, ләкин эшен инде Аллага шөкер әйбәт алып бара. Бүгенгесе көн ул бит сез уйлап карагыз, җиңел эш түгел. Аның үзенең масрафлары бар һәм кешеләрне шушы мөхиттә тотыр өчен әз генә урысча информация да кирәк. Аның бит исәптә алырга кирәкми, шундыйларын кайсылар татарча белә. Татарча укый белеп аңламаган татарлар да күп бит әле. Әле бит без аларны да татарга саныйбыз тамам. Теге әтисе татар, әнисе татар, ләкин аңламый, ул татар дөньясы белән кызыга, аларга урысча информация кирәк. Шуңа күрә ул минемчә нормальный бер нәрсәдер. Сезгә инде Татарстан өчен может әзрәк ул ниндидер вахширәк бер нәрсәдер, но безгә ул Самара өчен әлегә пока нормаль. Иншалла мәтәнәбез бездә сезнең дәрәҗәгә җитербез инде дип вакыты килеп җиткәч. Радик Рафкатович, менә балаларның татар телен белү дәрәҗәсе турында сез нәрсә әйтер идегез? Ул теге яхшыра бара дип өметләнү мөмкин түгелдер дә инде, дөрес сорауда түгелдер, бәлки ничек бәялисез сез? Елдан-ел менә кешеләр бер үк дәрәҗәдә сакланамы, татар телен белү дәрәҗәсе менә сез ничек үзегез уйлыйсыз, бәялисез? Ничек әйтергә? Мин инде менә бу мәктәптә 95-нче елдан эшлим. Минемчә, ниндидер глобаль үзгәрешләр юк. Ничек алар 95-дә сөйләштеләр, бу яшь буын, хәзерге буын бик аермасын күрмим мин, әйтмәс идем. Әлбәттә инде гаиләдә татарча сөйләшкәннәр, алар яхшырак беләләр.
Biz инде дәресләрдә кагыйдәләрен бирергә тырышабыз, чараларда шул балалар алар, кайдыр җырлыйлар, алып баралар үзләре. Ну, болай аермасы, менә җавабым бик күренми. Бармы? Сораулардан. Бу сорау инде безнең хәзрәтебезгә булыр. Менә күп кенә төбәкләрдә халыкка кайтарылырга тиешле дини биналар бар, ул мәчетләр, мәдрәсәләр национализация вакытында тартып алынып, бүгенге көнгәчә кайталмыйча интеккән җирләр бар. Менә сездә моның буенча вазгыять ниндирәк? Бездә алмасыларын барысын да алып бетерделәр инде. Хәзер алмасы нәрсә калмады. Шуңа күрә хәзер алмый торганнарын да аласы килә. Безнең аппетит зур, конечно, но бирмиләр. Чөнки Самарада мәчет бүген 7 генә, 7 мәчет әз, халыклар урамда басып торалар, намаз укыйлар, урамда яңгыр яуса да, кар яуса да, шушылай мәчетләр кирәк. Без инде тегеннән тартып карыйбыз, моннан тартып карыйбыз, мөфтиебез инде безнең ул мәсьәләләрдән талип хәзрәт йөри, ләкин әле менә бик алга китеш күренми. Нинди биналар бар? Саклау кирәкле булган, бәлки дини генә түгел, теге татарлар белән бәйле биналар бардыр, тарихи. Аларны инде Абдурахман яхшырак әйтер. Да, теге безнең основной исторический центр, исторический үзәк шәһәребезнең шул ук теге Куйбышев урамнары, хәзер тарихи мәчет бастырып тора, анда хәзер аның ремонт ясыйлар, как раз быел 35 еллыгымы, по-моему. Менә как раз шул мәчетне кайтардылар, сез аны интернетта кереп карый аласыз. Причем анда бер урам, икенче шул Самар шәһәрендәге урамның икенче исем бирделәр, Казанский урамы. Да. Мечетный урам бар. Шул теге, опять же, безнең активистлар ереп чабып добились того, что все-таки анда именно икенче исем бирәләр. Анда электән ул татарлар районы иде. Татар бистәсе булган. Ул как раз Идел ягында как раз Әле инде манара күтәреп куйдылар, бик матур, Иделдән теплоход белән узганда аны күреп китеп була, шулай ерактан күренеп тора, балкып тора, матур булып алды. Илке администрациясе да, губернатор да поддерживает ул проектны. Кайчан менә теге сез теге төгәлләнер дип ниятлисез. Ну, теге эшләр башкарылып бетерелеп, бөтенесе дә төгәлләнер дип андый фаразлар бармы? Нәрсәне бетер дип әйтәсез? Юк, менә кайтарыласы биналар бөтенесе дә кайтар дигән теге сез әйтәсез бит безнең эшләр ниятләгән эшләр. Әйтегез, биналар калмады инде. Калмадылар, кайтарыласылар, кайтар. Сез теге безнең аппетит бар дип әйтүгә мин шуңа күрә яңаларны түгелгә. Яңалар турында. Анда булдырасы килә бит. Мин теге ниндидер тарихи биналар турында әйтәсез дип. Юк. Татар автономиясендә үткәрелүче чаралар турында күбрәк беләсе килә, чөнки бар төбәкләр шул ук Твердә татарча аралашу клубы, татарча дискотекага хәтле үткәрәләр име. Сез менә конкретика сез әйтәсез, безгә коронавирус безнең планнарны бузды, коронавирус аркасында без үткәрә алмадык. Ну, коронавирус битеп бара инде, вакцинация бара, бөтен дөнья аякка басты. Аңа сылтап утырып булмый бит инде һаман. Нәрсәләр үткәрәсез конкрет менә бәйрәмнәр, сабан туймы, ат чабышымы, клубмы, дискотекамы, нәрсәләр? Шул ук сабан туйлар, шул ук балалар фестивальләре, шул ук сәмбәлә бәйрәмнәре, шул ук төрле бәйрәмнәр уздырылар. Менә монда кушылыйм әле. Без уйнап кына сәламәтлек көнен, дин здоровьены мәктәп тәгенә уздыра идек. Хәзер инде ул шәһәр түгел, өлкә түгел, инде бөтен Россия күләменә чыга инде. Быел безгә шул чарага, шул бәйрәмгә
келділер. Оренбургтан, Ульяннан, Мәскеуден кунакларыбыз келді. Ол енді кышкы сабантуй кебегинде, сабантуй дұрыс болмайын әні. Ну, кышкы спорт видлары буенча әні шаңғы шуабыз анда түрлі нелер. Балаларда. Зур бәйрәм инде. Әби бабайларда баралар. Мисал үшін. Қазіргі вақытта міне ниндейдир өткөрүлгөн чаралар якын арада бармы? Сиздин өзүңүздө гана болгон? Менә үткән атнаны шимбә көнне без Шейка дигән бер лыжный база инде ул үткәрдек. Гаять бетүгә балалар өчен бәйрәм. Анда инде Курбан бәйрәменә багышлап инде. Анда алып баручылар, призлар, конкурслар, бүләкләр, балалар өчен батутлар, төрле аукционнар, бушка битен мороженыйга хәтле инде. Бик зур быел менә икенче мәртәбә без Рамазан айында үткәрдек. Рамазан бетүгә, Рамазаннан соң и менә шул Курбаннан соң халык шактый менә уртача берәр мең халык җыелгандыр инде. Әле менә шу шараларда гына тагын уздырылырга тора торган шара безнең детский благотворительный праздник для детей-сирот Альфия уздыра безнең в возрасте от 7 до 12 лет, 7-дән 12-га кадәр. Без инде монда чакырыла Самый главный нуждающийся. Мохтаҗ гаиләләрдән, ятим балалар, әнисе генә калган, әнисе белән генә калган балаларга шунда бүләкләр әзерләп, ризыклар әзерләп инде ясау каршылап торыла, әзерләнә. Һәм менә сораулар бар. Һәм сез бу хакта үзегездә менә телгә алып киттегез. Бездә теге бүленүчеләр юк дип әйттегез. Без шул ук вакытны менә күрәбез бит инде Башкортстанда да мишәр милли мәдәни автономияләре ачылды кайбер районнарда. Менә халыкның сезнең моңа фикерегез ишетәсе килгән иде. Без төрле төбәкләрдә яшәүче татарлардан бу хакта фикерләрен сораган бар. Шулай ук теге без Рязанда яшәүчеләрдән дә, Пензадан да менә сездән дә сорыйсы килгән иде. Сезнең фикерегез ничек моңа карата һәм халык ничек карый моңа? Бу бөтен эшегезнең дә фикерегез нинди? Җавап бирим. Син җавап бир. Ленар Индусович, сез җавап бирегез. Һәрберебез монда әйтербез инде. Ленар, Без там башлыйбыз. Без, как говорится, не настроены делиться. Бөлімлерге ниятыбыз юк, шуңа күрә күршеләрдә проблем булган, без дә аналарга бераз переживаем. Менә аларда шул тиге җырчылар арасында ниндидер проблем килеп чыкты, шулай бит Башкирия дигәндә, Башкортстан турында сөйләгәндә. Ананда ике тәкә сызыша дип бездә барып алар белән сызыша башласак, бездә тәкәгә әйләнәбез бит инде аннарсын. Без бит тәкәләр түгел, без кешеләр сызышсыннар инде икесе, анда күпме сызышасылар килә. Ләкин без менә башкортлар белән җыелып утырганыбыз бар. Алар да положительно настроены, без дә положительно настроены. Безнең телебез почти бер бит инде, киемнәребез бер, динебез бер, кыйблабыз бер, ашларыбыз бер. Шуңа күрә әле монда Самарадагы инде кем әле ул Камила апа? Дом дружбы народовта без как раз андан очраштык. Сезнең фикерегез ничек дигәч, ул әйтә, элекке армиядан башкорт егете татар кызын алып кайтса, Аллага шөкер үзебезнең кеше булган. Без бит инде үзебез кешеләребез дип әйтәбез. Алар безне, без аларны. Төрекләрдә бар шундый сүз, ике дәүләт бер милләт диләр. Казак белән кыргыз әйтә инде, төрек белән Азәрбайҗан әйтәләр, ике дәүләт бер милләт. Кыргыз белән казак әйтә, бер ананың ике баласы дип әйтәләр. Без инде шул үзебезнең кеше дибез аларны. Шуңа күрә аларның хәлләре кыен, шуңа күрә ул бер кыен булгач инде әзрәк тегендә дә монда да сикергәләп караучылары бар, ләкин без алай теге Самарада андый проблем безнең күрү юк, Аллага шөкер башкортлар белән. Мисал өчен мәктәпкә дә килсәләр башкортлар, без аларны рәхәтләнеп кабул итәбез.
Biz mecliske giribіз, qonaqqa barabız, alarga barabız, biz alarını çakırabız, alar bizge keler. Problem yok. Yok, mana ko'pmida darajada sizni fikringizni bilasiz kelganida mana onda bitinde misherlarni tatarlardan ayırıp qarov bor. Ayırıp qararga tirishadilar mana. Bizde yok. Bu qaysi bir regionlarga xos bir narsadir. Samarada bizde Allah'a şükür dostluk. Bizde anda iş yeri yok Allah'a şükür. Bulmasın da indirab. Rahmat, barmi so'rovlar? Tag'in bir aybir so'rasim kelgan edi. Mana aksent masalasi bo'yicha shulay eshitgan bor. Tatarlar butun turli tubaklarda yashaylar. Mana Astraxanda yashovchilar bir turliroq so'ylashadi, birda yashovchilar ikkinchi turliroq. Ham shu kishilar Qozonga kelgach, aytik Qozon tatarlari ularga qo'ysa vaqtni siz durust so'ylashmaysiz. Sizda siz shulayroq bo'g'ay deb nindidir bulgalav bor deb eshitgan bor. Sizning de shunday uchrashganingiz yo'qmi? Shunday birlar bilan mana Qozonga kelgach, siz tatarlar tugul bo'g'ay deb aytganlari yo'qmi sizga? Menga aytganlari bor. Men Qozonda o'qidim, Islom universitetida zaochno o'qidim endi. Shunda ertan poyezd kelib chiqsa, Samardan da taksi bilan borga to'g'ri keladi institutga qadar. Ayda o'tir mishar yigiti iltib kelamiz seni deb aytalar. Biz endi bunda o'zimizni misharlarga sanamaymiz. Mishar bo'lsa da o bir baylık. Mana biz Türkiye'de o'qidik. Türkiye'nin her bir rayonu o'zining anda qo'shamati bor. Qora dengiz neyi bo'lsa, oblasti bo'lsa, anda Laz deylar alarga. Anda o'pkalamaylar alarga. O her bir millerde, Ruslarda da var olan aksent. O bizning ko'p ekanligi bizni anglata, kuchli ekan, motorlik beradi ol. Bayıta bizning tilimizni. Şuna ko'ra biz ana o'pkalam bizga mishar desalarda, tiptar desalarda, kim desalarda biz tatar endi birinchi shiratda. Bir necha yil ilk bunda Emgil Navatovich kelgan edi Qatar. O как раз bolalar nechik siylashganini eshitgan edi, ota-onalar nechik siylashgan. Ular aytaydi, bunda bu maktab ichida tillari yumshoq, motor siylashadi. Adabiy tilida. Adabiy tilida. Şuna göre biz nechikdir, problem ko'rmayman. Kishilardan o'zim Qozonga borsam da men tuv shaharim Nurlatdan anim, bu adam şuna göre особо aktsentlar neler yok bunda. Biz chet yerda bit tug'anlik ko'proq bo'la. Masalan, Lenar Ilyosyan'da biz yig'labız, TNK'da anda bizning Orenburg yag'indan da var, Saratov yag'indan da var, Penza yag'indan da var. Bütün tübeklerden, Kazan'dan, Tataristan'dan, başka yerden Tatarlar. Biz bir kaşanda o temaga söylüşkenimiz yok. Biz bütünü bizde bir derecede söylüşemiz. Kimse yok. Şunda fikir eshitganga ko'ra aytaydi, menda mana shulay deb Qozon tatarlari aytib, shitdagi tatarlarning o'zlari shitga taralar deb. Siz alay qabul etmaysizmi? Yok. Onlar даже şulay aytsalar da biz ana xud ko'ramiz. Aytsinlar bizga ol yemni. Значит, alar bizni ko'ralar, shitdan kelgan musafir deb, musafirga hurmat zo'rroq bo'ladi. Varmı sorular sizin? Tağın bir söz kelgan yarası Hazret, mana sizin aytdilar, G'oliya oğlandan deb, G'oliya oğlu bitinde Tataristanda bek mashhur oğullardan sanala. Anda bütün rayonlar barıp qaytdı bitinde öğrenirge, andağı xalqni mana hazır andağı nechigrak hallar xalq shulay o'qdagi shug'ullanami, tatar maktablari ishlaymi? Siz tug'an o'g'lingizni bila turgansizdir endi. Men avulga G'ala o'g'lina gesh qaytib berayim. Hali ko'pdan tug'ilgina shkol direktori bilan, maktab direktori bilan, mudir bilan birga majlisda bo'ldik. Aytam biz o'qigan vaqtda maktabda avulda 700 yurt edi, maktabda 600 bola o'qiydi bizda. Hozir endi avulda bir 100 yurtga kimidi, bir 600 yurt qolgandir endi. Maktabdagi bola sanida kimidi 180 ga qoldi hozirda. No, shulay bo'lsa da rayonda, даже городda 180 bolalı maktablar halalar yo'q. Даже Pokresnyoda da yo'q ol shaharda da. Şuna göre endi bulay aytmazsan, что anda til bite falan deyip, o'qituvchilar bizning Allohga shukr aybat. Elbette endi bizde bağlar bakşası açıldı, anda hazır bizning Kavsar apamiz ishlaydi. Ol bağlar bilan şuşa milliy kiyimler boyunca, yırlar boyunca, siylashuvlar boyunca bütün narsani olib bora. Elbette endi muzey uyushtirildi, anda bek motorgina bizde hazır.
Идрис Хамитович безнең глава администрации бик матур эшләп килә. Конечно, безнең әзрәк канатыбыз сынды, Расих абый үлгәчтен. Расих абый бит инде анда бик күп эшләрне алып барадыр, Аллага шөкер, аның аркылы хезмәтләре күп булды. Ләкин Аллаһ Тәгалә Исхаков Камил абзыйны шуның урынына биреп куйды. Ул хәзер тырыша, төрле чаралар уздыра, тоже Аллаға шөкер, без бик шулай шатланып торабыз. Шулай ук теге фермерлар элеккегечә Теплицалар эшләп тора, Аллаға шөкер, кыярлар үстерәләр, помидорлар үстерәләр. Хәзер инде яңа нигә күчәләр, бурычта үстереп карыйлар, чәчкәдә үстереп карыйлар. Төрле направлениеларда эшләп киләләр, Аллаға шөкер. Авыл булай пока әле инде көчле тора аякта, Аллаға шөкер. Ахмад һәм әйтүемчә менә Гали авылы бит инде бездә мәшһүр, тагын шундый нинди авылларны атап китер идегез, бәлки безнең журналистларыбыз барыр. Минем белүемчә инде Мансур дигән авылда да бик яхшы эшли татарлар дип ишеткән бар. Әлегә ул Гали кебек популяр зур авыллар алар күп түгел бит инде. Менә Иске Ярмәк, Дениз, Камышлы, Гали авылы, Мәшәләй, менә шушы иң зур авыллардан пока безнең алар бит инде ана, авыл бит инде ул ана, анда тудыра да шәһәргә җибәрә, тудыра да шәһәргә җибәрә. Төпле авыллары бар. Бармы? Сезнең сораулар? Һәм менә матбугат турында сез әйтә башлаган идегез, сезнең фикерләрегезне ишетәсе килгән иде, менә теләкләрегезне, тәкъдимнәрегезне безнең бит менә журналистларыбыз утыра. Нинди теләк тәкъдимнәрегезне җиткерергә теләр идегез матбугатка? Сез фикерләрегезне әйтсәгез иде, менә Казанга дип әйтим инде, бәлки әйтәсез, үзләрегез бардыр. Зур мәгънәдә әйтәм инде. Радик Рафхатович, бәлки сез әйтерсез, менә калганнар да әйтер үз фикерләрен. Әйе. Булай, сезнең матбугат белән без эшлибез, алар безгә киләләр, корреспондентларыгыз, әле менә үткән атнаны гына Гөлнур килеп китте Сөембикәдән. Хәзер шунаймы? Әйе, алар группалары белән килделәр, мәктәпне кызыксындырып, карап, укытучылар белән, балалар белән сөйләшеп, ата-аналар белән biz аны яздырып алабыз, сезнең гәҗит журналларыбызны. Шулай килегез безгә, ешрак килегез. Безнең мәктәп турында, шәһәребез, өлкәбез турында языгыз. Көтәбез сезне. Безнең тәкъдим шундый матбугатка да, конгресска да, Татарстанның мөфтиятенә дә ниндидер Татарстаннан бер спусковой крючокка басыш булырга тиеш. Бу перепись уза да китә. Без бит инде әзрәк бер-ике ход алгарак карарга кирәк. Безнең тагын бер перепись була бит әле 10 елдан соң. Ярар, монда без әллә нәрсә үзгәртелмәсәк тә тегесеннән ныгытып әзерләнек әле. Шуңа күрә матбугатка әйтәсе килгән сүз шул: әйдәгез конвейерны рәтлик, менә шушы арада төзәлтик, и конвейерны кабызып җибәрик. Конвейер безнең ватылды, шул конвейерны ясарга кирәк. Нинди конвейер дип сорасагыз, элекке татар семьясында шундый конвейер эшләп киләдер. Балаларын табалар иде дә, әтиәнигә китереп бәрәләр иде, тегеләр үстереп бирәләр, әттәхиятын, салаватын, әлхәмен, кылхуалласын, харамын, хәләлен өйрәтеп, тегеләр таба торалар, гаиләдә 8, 10, 5, 6 баладан да ким булмый. Менә әгәр шушы конвейерны кабызсак, хәзер ата-аналар бик киленнең баласын карыйсы килми, кирәкми, кем тапкан шул карасын дип торалар. Менә мондый политика белән без бетәчәкбез. Шуңа күрә сүләргә кирәк, булышырга кирәк, ярдәм итәргә кирәк. Яшьләрнең аларның тормыш көтәселәре бар, ий аласылары бар, машина аласылары бар, ял итәселәре бар. Әти-әни ярдәм итмәсә, безнең киләчәгебез өметсез. Чечен халкы 20 ел эчендә 700 меңнән 1,5 миллион булды. Бермә-бер арттылар. Без 7 миллион татар бу арада инде без артырга тиеш идек. 15 миллион булырга тиеш идек. Күпчелек белән санашалар, без һаман азаябыз да азаябыз.
әзәю барса, безнең белән аннары соң санашмаячаклар да. Шуның өчен конвейерны кабызыйк. Әйтсеннәр, анда бит мәрҗәни елы булды, әтияни елы уздырдылар. Менә хәзер ясасыннар инде шушылай. Без менә Ленар Илдусовичка рәхмәт, ул берничә тапкыр оештырды. Шушы күп балалы гаиләләргә бүләкләр биреп, стимулировать итеп, аларга мәдхияләр, шулай мактау сүзләре әйтеп, әле дә без аларга менә корбан итләре биреп, нитеп шушылай ярдәм итәргә тырышабыз. Дәүләт тә бит инде читкә калдырмый. Менә минем үземнең 3нче бала тугачтын 500 мең акча бирделәр, аннарысын 100 мең акча бирделәр, аннарысын җир бирделәр. Бу бит яхшы ярдәм. Аннары хатынның бит әле ул иртәрәк пенсиягә дә чыга. Шуңа күрә безгә кирәк бүгенге көнне акцент ясарга, баланы төшертергә ярамый, аборт ясатырга ярамый. Һәрбер бала үз ризыгы белән туа. Милләт зур булсын, халкыбыз көчле булсын, динле булсын, ихласлы булсын, тәкъвалы булсын, галим булсын. Менә бабайларыбыз ничек булган элекке революцияга кадәр шушыларны без әгәр кире кайтарып шул конвейерны восстановить итә алмасак, киләчәк безнең өметсез. Әгәр инде шуны итә алсак, иншалла безнең киләчәгебез әле чәчкә гөлбакча эчендә булачак иншалла. Сез моның юлларын нәрсә ничек күрәсез? Юлларын менә халык белән халыкка аңлату эшләре алып барырга Татарстан. Мөфтият команда бирә, мөфтият бит ул вагазлар яза, бик матур итеп вагазлар әзерли. Төркиядә шушылай бит каралган. Мөфтияттан централизован вагазлар тарала, анда менә бала табуның савабы, бала күп булуның савабы, кыз бала 2 булса җәннәт, 3 булса җәннәт. Аннарысын бала үтерүнең никадәр зур гынах икәнлеген, бала төшерү шушлар турында ел буена икенче җанисәпкә хәтле 1 ел гына түгел, 10 ел буе эшләргә кирәк безгә хәзер. Шул вакытта без иншалла күрербез, чәчкәсен генә түгел, җимешен дә күрербез Аллаһ теләсә. Ул мөфтиятның генә эше түгел, аның матбугат чараларында да, сәхнәләрдә дә бөтен җирдә шуны сөйләргә кирәк. Балаларыгыз таптымы? Мин хәзер мәҗлесләрдә, монда Самарда шулай әйтәм. Менә исем куштырырга киләләр, әйтәм, баланы таба торыгыз, әтиәниләрегезгә илтеп бәрә торыгыз, даже белмәгез санын да, исемен дә, алар сезгә үстереп бирә торырлар. Менә хәзер күбесе шундан ризалаша, элекке көләләр иде. Хәзер әйтәләр, бу бит дөрес әйбер. Без күргәнебез бар, мин Камышлыда 10 ел имам булып тордым, монда Самарда 10 ел имам инде мин. Шушында сөйлиләр иде, 2 бала, 1 бала юк бала диләр иде олылар. Мин ул сүзне аңлап бетермидерим. Менә хәзер аңлыйм инде, шушындай кешеләр бар, 2 баласы була, аның берсе эчүче була, берсе нормальный була. Нормальный дигән әле ширләп китә дә, үлеп китә. Теге эчүче килеп пенсиясын талап алучы санын исән кала. Ана 2 иде, берәү булды, берсе аның юк белән бер чыкты. Менә шушылай булырга мөмкин. Шуңа күрә кирәк обязательно татар гаиләсе 4 баладан да 5 баладан да ким булмаска тиеш. Бала үз ризыгы белән туа, Аллаһ теле бәрәкәтне бирә. Хәзер ачлык заманасы түгел, барлык заманасы, Аллаһка шөкер. Менә мондың өстендә обязательно активно эшләргә кирәк. Россиядә мин статистиканы гел күзәтеп торам, 2 генә милләт алга китте бит. Калганнар да бөтенесендә аска төшеп бара. Сез күргәнегез бардыр, в Яндекс новостях, анда любой шәһәр, например, Самара яздыгыз, количество жителей по первой переписи, анда стрелка вверх зеленая, либо стрелка вниз икенче переписта. То есть күбәйгән халык, әзәйгән халык. Bütün халыкта да стрелка красная вниз. Әзәю бара, 2 генә халыкта өскә таба киткән, берсе чеченнар, икенчесе әрмәннәр. Аларда, потому что пропаганда көчле бара. Бала табу турында, бала булырга тиеш. Материал булса, мәктәпләр аларны иншалла пешереп, кайнатып чыгарачаклар. Мәктәпләрнең ниләре, ресурслары аңа җитә, Аллаһка шөкер. Рәхмәт. Ленар Илдусович, сезнең дә фикерләрегез ниште иде? Беренчедән, матбугат өчен менә шундый хәзрәтләр эшләрен күбрәк күрсәтергә кирәк. Һәрбер мәхәлләдә шундый хәзрәтләр булса, аларны популяр рәвештә барсалар, күрсәтсәләр. Кешеләр бит аны кем, менә мәсәлән, мәҗлес в любом случае нинди бәйрәм булса да күбендә мәҗлес узырга тырышалар. Кем мәҗлескә килә? Без оешмалар җитәкчеләре түгел бит, хәзрәтләр килә анда. Хәзрәтләр алар белән сөйләшә, проблемаларын белешә. Нитә шуңа күрә менә хәзрәтләр аша, дин аша
уйлыйм эшләргә кирәк. Иң кыска юл мәчетләр аша таратырга моны. Milli organizasyyalar aşağı түгел. O bit milli organizasiya sabahta bir mərtəbə bula yılına şunda xalq bilan görüşür. Məclislər gündə bula, cümğalar atma sayın bula. Sülərgə plaşatka var. Пожалуйста, күп сөйләгән сайын тамчы бит ташны уя дигәннәр. Сүздә ул кешенең башын уя. Шуңа күрә бездән кешенең башына ырлык салу, без әйтеп куябыз. Аннан соң алар аны бер кемне аңлыйлар. Аңлагач әйтәр, бу абзыйның сүзе дөрес булган икән, без үзебез хата эшләгәнбез, бер бала белән, ике бала белән калганбыз. Дүртәү кирәк булган икән, бишәү кирәк булган икән дип әйтәчәкләр. Менә радиографка сездә ничә бала? Дүртәү. Менә бит үрнәк утыра, ялт иткән. Әле ул бит әле азагы түгел иншалла. Бирсен Худай. Шуңа күрә үрнәк күрсәтүчеләр бар. Шулай икенчедән өстәмә бераз именно гади татар гаиләсен күрсәтергә, авторитетын күтәрергә кирәк. Без потому что менә кай вакытта тынгыны кабызам, төрле ниндидер юмористик ниләр шаялар ясыйлар. Кайчан ират исерек киештер йөргәндә шул артистлар кыскатын киемен киеп ниндидер сценкалар ясыйлар. Ул бит инде аны балалар карый. Тыйынлының вакытын, кадерле вакытын күбрәк уен көлке шаяру концертка түгел, тәрбиягә бирергә күбрәк вакытын. Ату мин хатынга әйтәм, тыйынлыны кабыза әзрәк карыйгыз нәрсә дип. Татарлар безнең йырлый инде, Рәсих нәрсә эшләсен, татарлар йырлый. Кайчан кайтма, кабыза тыйынлыны дисәм, татарлар йырлый. Йырлау, гармон, гармон белән хәзер милләтне алга җибәреп булмый. Безне монда яратмыйлар кайсы берләре. Без олырак поколенияларга әйтәбез. Алар һаман гармон аша элеккегечә. Гармон сезоны бетте хәзер. Хәзер теге түбәтәйне кыек салып, исерек абзый гармон силкетеп отыру модны түгел. Хәзер модны дини булырга, хәзер модны спортивный булырга, хәзер модны акыллы булырга. Шуңа күрә әзрәк стереотиплар үзгәреп китте. Шушы заманчарак яшәсәк, иншалла безнең киләчәгебез өметле була. Рәхмәт. Ленар Илдусов, сіз әйтеп бетердегезме? Сіз сөзегез бетме? Безнең зур рәхмәт сезгә, безнең вакытыбыз төгәлләнеп килә. Әйтер теләкләрегез, фикерләрегез булмаса, без зур рәхмәтләр сезгә. Әйткән сорау бармы? Юк, сораулар юк. Зур рәхмәт сезгә әйткән фикерләрегез өчен, элемтәгә кергән өчен, киләчәктә очрашырбыз. Тагын күрешергә насыйп итсен. Күрешергә насыйп булсын. Рәхмәт сезгә. Сезгә килегез, Самарга кунакка килегез. Кстати, юлчы каналы килеп китте. Без бу юлчыга әгәр сезнең аша берәр нинди таныклыкмы, берәр нинди бүләкме тапшыру мөмкин булса, конгресс аша зинхар шул абзыйга, мин аның исемен дә белмим. Аның татарчасы, мин аны күргәнем дә юк, белмәгән инде ул юлчы каналының бар икәнлеген. Ул безнең яклар турында, Пензалар яклар, Нижгарлар яклар, Башкирия яклар, татарлар турында шундый матур телдә сөйли. Мин аны бер киносын утырып, документальный фильмнарны икешәр мәртәбә карыйм. Ул чистый профессионал, высшей категории, высшего уровня. Ана бер рәхмәт сүзләрен менә сезнең канал аркылы да белдерәсем килә. Рәхмәт. Альберт Шакиров турында сүз бирәм. Альберт Шакиров, менә шушы кешене без бик яраттык. Ярый. Сез җиткердегез YouTube каналы аша рәхмәтегез. Рәхмәт сезгә. Зур рәхмәт. Рәхмәт сезгә дә. Ярый, сау булыгыз.